Беренчедән, нәрсә итәргә кирәк? Әлегә карар юк. Чөнки документлар кабаттан 20 көнне бирелделәр, әле аларның результатлары билгеле түгел. Шуңа күрә бүгенге вазгыятьтә карар турында сөйләргә иртәрәк. Шуңа күрә әле 1 апрельгә хәтле күпмедер вакыт бар, һәм шуңа күрә шушы каналның да яшәп калуы турында мин шикләнмим. Һәм гомумән, әгәр ул тирәдән индер ызгы кыза икән, ул турыдан-туры шушы хәзерге Кырымның җитәкчелегенә бик зур минус булачак. Ана Аксенов бүген үзе дә инде белдерү ясады һәм дә ул әйтте, АТР тирәсендәге барган вазгыят бу шушы вазгыятны ничектер кызартырга тырышу кешеләрнең эшләре, аның буенча эшчәнлекне алып барабыз диде. Ягъни аның да инде позициясе бар, ягъни АТР эшләргә тиеш, АТР булырга тиеш дигән сүз. Әмма ләкин ни генә булса да менә шушы информацион блок, анда бит АТР-на керми, анда мәйданда керә, андан соң шушы 15 минут дигән интернет изданиедә керә, алар бөтенесе Ленор Исламовның медиа холдингысының вәкилләре һәм дә шушы АТР, аның директоры шуларак Ленор Исламовның җәмәгате, мин алар белән һәрберсе белән дә күп тапкырлар алышканым булды, Ленор белән дә, аның җәмәгате белән дә, һәм мондагы эшләгән корреспондентлар белән дә. Шулай ук Кырым татарларының делегацияләре килгән вакытта без махсус ул делегацияны кичәйттек шушы АТР каналыннан килүчеләр белән. Алар безнең ТНВ җитәкчелеге белән таныштылар, хәтта аларның үзара хезмәттәшлек турында да килешүләре булды. Әле ялгышмасам, алар анда корпунктлар төзү турында да АТР-ныкыннан да һәм дә ТНВ-ныкын анда ул турыда сөйләшүләр алып барганнар да, ләкин әлегә хәтле ул әйбер тормышка ашып бетә алмады. Ләкин ни генә булса да, менә шушы вазгыяти халәттән караганда АТР-ның туктавы ул бик зур минус булачак. Кырым татарларына ул бик зур минус булачак. Шушында яшәгән бүтән милләтләргә дә һәм әйтергә кирәктер, ул Кырым татар каналына түгел, ул информацион зур канал һәм аны ниндидер пропагандик рухлар алып бара дигән сүз дөрес түгел. Менә андагы мин программаларны күргәнем бар, андагы редакторлар белән сөйләшкәнем бар һәм андагы турыдан-туры эфирлар, алар дөресен әйткәндә сәнгати яктан һәм дә инде үзләренең куелышлары ягыннан хәтта беренче ОРТ каналлары белән бер дәрәҗәдә куела торган әйберләр. Менә мин андагы шул ук тегеп полемика формасындагы сәяси вазгыятлар, алар атнага бер тапкыраны чыгаралар, шул итоги ракурсында бара ул тапшыру. Минем үземнең дә анда катнашканым булды һәм шуңа күрә турыдан-туры әйтә алам. Анда профессионал вәкилләр эшләр, журналистлар эшләр һәм шуның белән бергә бу мәсьәлә уңай хәл итәр дип мин ышанам. Әгәр тискәре хәл ителсә, нәрсә эшләргә җыенасыз? Әлегә ниндидер нәрсә эшләргә җыенабыз дигән сүзне әйтергә иртә, ләкин шуның белән бергә АТР каналының инде җитәкчелеге чыгыш ясады. Әгәр лицензия булмаса, без турыдан-туры 1 апрель көнне эфирны тотабыз диде. Ягъни, әгәр лицензиясыз эфир чыкса, ул бик зур штрафлар белән бәйләйбер, чөнки информацион законнарга каршы килү нигезендә алып барыла торган була. Шуңа күрә әйдәгез кетик, Хыдайдан сорыйк һәм инде шушы ук җитәкчелекнең дә акыллы фикер җиртүгенә ышанып калыйк.